фән дип нәрсәне атыйбыз? Кайбер кешеләр өчен гуманитар фәннәр алар гомумән фән түгел. Безнең татар теле фән дөньясында гуманитар фәннәрдә генә яши, әлегә яши саныйм. Әмма аның да яшәеше шундый бик катлаулы хәлдә, ниже плинтусы дип әйтерсең инде, шунда ниже плинтусы, чөнки фән барыбер галимнәрнең диссертациялары рус телендә языла, рус телендә яклана. Татар әдәбиятына багышланса, татар теленә багышланса да бу бер проблема. Икенчедән, татарча фәнни журналлар бик аз дәрәҗәдә, хәтта татар теле әдәбияты тарихи юнәлешендә дә галимнәргә басылырга журналлар бик күп түгел. Татар теленең фән дөньясындагы кулланылышын бик мөшкел хәлдә дип тасвирлаябыздыр. Бу системалы проблема чынлыкта. Монда теге барлык татар галимнәре җыелышып, әйдә татарча язык дигәннән генә дә алар яза башламаячаклар. Әлбәттә, мин кайсыдыр интервьюда татарча язарга теләмәгән кешеләрне әйткән идем, ялкаулар дип. Но ялкаулар, бу чанда ялкаулык, теге чөнки син тик торганнан гына андай берне эшләргә телисең икән, сиңа бик зур мотивация кирәк, бик зур көч кирәк. Сиңа бу теге иренүдән, ялкаулыктан котылырга бернәрсә дә ярдәм итми. Моның индидер түләүе дә юк. Тел тулысынча яшәсен өчен ул төрле өлкәләрдә кулланырга тиеш, аның функциональ мөмкинлекләре зур булырга тиеш. Бәлки безнең телебезнең киләчәге аның фәнни өлкәдә үсешен күз алдына тотмыйдыр. Андый проблема бар. Туган юк. Киләчәгеңне нәрсәдә күрә күрәсең? Укытучылык фән яки башка өлкә? Фәндә Өстәл китабы. Стоикларның китаплары. Казанга килгәч, үзең килеп тертелгән иң зур проблема нәрсә булды? Синең күзеңә ташланган. Минем өчен проблема русча сөйләшү иде. Гомумән сөйләшү белән кешеләр белән иркенләп сөйләшеп җибәрү миңа ул авыр хәзердә. Иң зур хыялың? Белмим. Бәхетле булу.